MTV. Жырла оке. Кызыклы уйыннар, талантлы уйынчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. ТМТВ телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла оке. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. ТМТВ. Мусульман йылалары буенча туй. Корстында хәләл меню. Йыласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ бергәндә яңа иләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмәт 279 32 22 номеры буенча.